Габдрахман Минский. Язның беренче көне. Врач бүлмәсеннән урамга чыккач кына Баһау кулындагы справкасын күреп алды. Нишләтергә инде моны дигәндәй, сытык чырай белән карап торды ул бу кагаз кисәгенә. Әллә йыртып атарга үзен? Ничек ялмыйсың имеш, шушы яшьтән справка артына пысып яшәргә. Баһау справканы йыртып атмады. Кирәге булыр әле дип әйбәтләп дүрткә бүкләп киредән түш кесәсенә тыкты. Нәрсә яшерәсең, слушай? Сәмәнме? Баһау тавыш иясенә таба борылып карады. Бу кибетче Шакир иде. Синең баруың сәмән генә ахрысы, диде ул кәефе киткән хәлдә. Ә син сәмән турында бер дә уйламыйсың булып чыга, дискет. Синең өйдә күптән коммунизм. Акча бит ул кешене царьда бух ясый беләсең килсә. Акчаң барда бар, тәхеттә, бәхеттә. Бу сүзләр Баһауга ошады. Чынлап та шулайрак түгелме соң? Исенә төште. Шушы справка өчен Хәсән Шинга яртыны куйды бит ул. Һәм теге момент язып бирде. Монысының да гызырын әмәлләргә кирәк булгандыр бәлки. Өстәленә тартмалы духи чыгарып куйса, кулына сугар идемени? Кыз кеше бит. Шакир, синдә әйбәт духи бармы? Шакир шаркылдап көлде. Көлмәле, чынлап сорыйм бит мин. Бүләккә ярарлыгы. Бик бәядә булмасын үзе. Хуҗа әйтмешли, кыз да булсын, буаз да булсын. Кемгә кирәк тә андый бүләк? Баһау җавап биреп өлгермәде. Шакир бердән абайлады. Син бит әле медпункттан чыгып килә идең. Әллә врачка кирәктеме? Кирәкте шул, справканың срогын озайтмый ату. Кит! Нәрсә ди? Нәрсә дисен? Бүләк китердим инде анысы. Ә син рәхмәт әйтеп кенә котылырга уйладың, Баһау шикләнеп Шакирга карады. Каян белә ул? Әйттем. Нәрсә диде соң рәхмәтеңә каршы? Нәрсә диде әле? Мин аванс алмыйм ди. Күрдеңме? Рәхмәттән тун текмиләр димәкче була бит ул сиңа, жүләр. Ярый әле минем дә искә салдың, Бик хәтәр затка охшай. Майламый бара торганнан түгел. Әйтәм, малай кичә кич минем кибеткә килеп кирде бу җилләнеп. Нәрсә өчен диген? Китап таптыра? Тәкәмәт. Кибетне ресторан ясагансың, фәлән фәсмәтән дип бәйләнергә чамалый. Белдем инде хәзер. Әнә кая таба бара икән тел төбе. Шакир бердән Баһауны култыклап алды. Кара әле, Баһау, яхшы искә салдың әле. Бүләгеңне тапшыргач та миңа килеп сөйләшәме? Андый кешеләр белән дус булып яшәргә кирәк. Бүләкне тапшыруда ансат аның бүген. Дискет, котлап китердем. Авыл җыласы теге бу. Алар сөйләшә кибеткә килеп җиттеләр. Шакир ишекнең йозагын ачкач, эчкә уздылар. Менә малай, җаның теләгәнең сайла. Шакир Баһау алдына ислемай шешәләрен тезә башлады. Бүләккә булгач, әйбәтрәген, затлырагын аласың инде аның. Менә, зрәшәбе малай. Исен күрсин аның. Шакир ислемай шешәсен Баһауның борын төбенә үк китерде. Әйбәт бит. Борыны бер нинди ис сизмәсә дә, әйбәт дигән булды Баһау. Хәер, Шакир кулында Литва якларыннан кайтарылган, кырынган арты сөртә торган гади одеколон булгач, әллә ни исе дә юк иде. Менә бу товар дисәң дә товар. Нәрсә атла әле үзе? Шакир укырга теләп караса да, шешәдәге сүзләр чит телдә язылганга укый алмады. Каралей, заграничный мал булып чыкты ич бу. Булай булгач, иң әйбәте шушы инде. Баһау акчасын түләгәч, одеколонны алып кесәсенә салды. Ничегрәк тапшырырга дигән идең әле син, Шакир? Котлап килдем дип башла сүзне. Мин бер булдым бит инде аның янында. Нуй булсаң, хәзер тагы да җайрак. Борчылган кыяфәттә кайтып кирде. Гафу итегез, доктор иптәш. Оныта язганмын бит әле хәерсезне, дискет бүләк алып килгән идем бит әле бая.
Онытып, кир алып китә язганмын. Баһау башын чайкап көлде. Ну, собака син әй шундый эштә. Безнең эштә тиз этләнәсең аны. Тик караны, бала булма. Кирәкми, рәхмәт дип алмый да кыланыр. Бу инде аның ассынуы дигән сүз. Мондый чакта нишләргә кирәк? Янына бер кредитка кушасың да, эше бетә. Инде тагы да ансатырак булсын дисәң, башка юлы да бар аның. Алдан 150-не кәгеп бар син, слушай, теле үзе шишелә аннары. Әйтүе булды. Прилавка астыннан яртыны чыгарып та куйды Шакир. Шунда стаканнары да табылды. Алдан ясап куелган, ләкин ашалып бетмәгән закускасы да чыкты. 150 өчендә тиешлесен түләтеп, хак хисап беткәч, Шакир стаканга сузылды һәм баһауга эндәште. Давай, тот! За победу! Әминә өчен беренче эш көне сизелмичә узып китсә дә, эш көненнән алган тәэсире тиз генә узар төсле күренмәде. Искиткеч тәэсир иде бу. Гүя Әминә бөтенләй башка бер дөньяга, моңарчы хыялында да чагылмаган яңа бер тормыш биеклегенә килеп чыккан да, шундый биеклекне бу көнгә кадәр белми яшәп килүенә хайран калган. Бу әлбәттә әле кичә генә ата-анасының җылы кочагыннан аерылып, беренче кат зур тормыш юлына аяк басучының һәр кайсына хас табигый кичереш иде. Бар нәрсә Әминәгә яңача күренде бүген. Тышта көзге салкыннар башлануга да карамастан, кыз күңеле якты яз күгедәй аяз һәм шат иде. Ә кеше шатлыгы шундый ул. Бер ташый башласа, барлык кайгы хәсрәтеңне дә, рәнҗү үпкәләреңне дә агызып алып китә. Мондый вакытта ташый башлаган шатлыгыңны кем белән булса да уртаклашу, кемгә булса да сөйләү теләге туа. Әминә дә үзенең беренче зур шатлыгын якын кешесенә, аңларлык дустына сөйләргә ашкынды. Мондый ашкынулы минутларда кызның шушы көнгә кадәр күңелендә тиенләнеп яткан үпкәләү, рәнҗү кебек кичерешләре вагайды һәм онытылды. Хәзер инде аның уйлары түрендә нәкъ элеккечә, хәтта элеккедән дә якын булып, Шәрәф басып тора иде. Ул шунда ук дәртләнеп китеп, Шәрәфкә хат язарга утырды. Ләкин кинәт ишек шакыдылар. Баһау керде. Егетнең йөзендәге елмаю Әминәгә ни өчендер ошамады. Ниндидер бер кинаялы кебек тә, мәкерле кебек тә күренде Әминәгә Баһауның елмаюы. Күзләре дә тоныкланган төсле. Әллә ишеп килгән? Ни дип килгән ул тагы? Нәрсә? Әллә берәр әйберегезне оныттыгызмы? Әминә башка бер ничек тә итеп сорый алмады. Онытканмын шул, доктор, диде Баһау, сүзнең бу тикле җай башланып китүенә куанып. Аннары ул кесәсеннән кәгазьгә төргән шешәне чыгарып, бик кадерле бер әйбер төсле аяк очларына гына атлап барып, докторның өстәленә куйды. Нәрсә ул? Әллә нәрсә түгел дә шунда. Гаепләмичә генә кабул итәрсез инде. Котлап китерүем иде. Котлап? Әйе, авыл җыласы. Яңа докторыбыз бит. Әминә әле дә булса чын хәлне төшенмичәрәк торды. Нәрсә соң бу? Бүләк кебегрәк нәрсә инде шунда. Әминә кәгазьне сүтте. Һәм шешәне күргәч елмайды. Аннары кире аны кәгазенә төрде дә Баһауга сузды. Рәхмәт, егет. Бу әйбер миңа кирәкми. Доктор, бүләкне кире какмыйлар. Алыгыз инде. Юк, бик рәхмәт. Минем бар. Ә бу үзегезгә ярап куяр, диде ул. Һәм шешәне Баһауның кесәсенә салды. Баһау шунда ук Шакирны хәтерләде. Белә шул Шакир. Үз әйтмешли, этләнеп беткән. Асына алмый. Доктор, әйтим инде алайса. Үзем дә аз булыр дип уйлаган идем шул мин. Гафу итәсез инде. Өстенә менә шушы кредитканы каплыйбыз да, сез дә риза, без дә риза.
Баһау кесәсеннән акча чыгарды. Моны күрүгә Әминәнең күз аллары караңгыланып китте. Нәрсәдер әйтергә теләде, әмма әйтә алмады. Тамагына төер утырды. Ничек оялмыйсыз? Ничек оялмыйсыз? Сез мине кем дип белдегез? Бар әйткәне шул булды. Күзеннән яшь атылып чыкты. Мин бит сезгә яхшылык теләдем. Яхшылык. Сез Баһау шаккатты. Әле генә салып чыккан 150-нең бер мыскалы да калмады. Доктор кадәр докторның елавын күреп, курку катыш аптырап калды. Доктор, зинһар өчен, доктор, мин белмәдем. Доктор, бер юлга кичирегез. Моннан ары... Әминә күзләрен сөртте. Шундый пычрак эшкә ничек кулыгыз барды сезнең? Баһау тәмам югалып калды. Акчасы да, шешәсе дә әйтерсең кулын пешерә иде. Ул аларны кая куярга белмичә азапланды. Доктор, зинһар дим, булган икән, булган. Гафу итегез. Доктор, онтрәгәр, бүгеннән ары уйыма да китермәм мондай эшләрне. Егетнең тавышында үкенү дә, ялвару да яңгырады. Ул Әминәнең гафу итү-итмәвендә көтмәстән, тизрәк чыгып китәргә ашыгып ишеккә таба атлады. Ишек төбендә яңадан тукталып калды. Тагы бер кат Әминәгә инәлеп карады. Ачуланмагыз инде, доктор. Үтенеп сорыйм сездән. Баһау чыгып китте. Әминә шулай ишеккә аркасы белән торган килеш йылый-йылый басып калды. Урам буйлап жан ачулары кубып барган Баһауның күзенә беркем күренерлек түгел иде. Инди баш белән эшләдең син моны, ахмак? Кем сүзенә ярып эшләдең? Шундый газаплы уйларга батып барганда, кемнеңдер дәшүен ишетте ул. Каһәр суккан әлеге шул кибетче Шакир икән. Баһау үзенең Шакир кибете яныннан узып баруын шунда гына абайлады. «Я ничек, слушай, майландымы эш?» дип сорады Шакир. Баһау ниндирәк сүз әйтергә белмичә аптырап торгач та, «Сволочь син, менә кем?» диде. «Шу, нәрсә булган?» «Акча, имеш. Бар кеше дә син уйлаганча акчага табынган сволочь түгел икән шул». Аннары Баһау тагы да бер сүз әйтте. Бу сүзне язсаң, китап күтәрмәс иде. Пунктта эш сәгатьләре бетеп, кайтасы кешеләр кайтып киткәч, Әминә Шәрәфкә хат язарга утырды. Баштарак ул фикерләрен ялгап китә алмыйча азапланды. Бер язды, бер бозды, һәм шулай сызгалый торгач, язасы сүзләр дәфтәр битенең кайсыдыр берсендә үз изен табып башланып та китте. Шәрәф, бу минем сиңа авылдан язган беренче хатым. Ташлытау миңа ошады, бигрәк тә кешеләре. Авылның исеме бер дә үзенә туры килмәгән. Тавы да юк, ташы да. Кайчандыр ак таш ятмалары булган икән дә, тирә-як авылларда төзү эшләре көчәйгәч, ташып бетергәннәр. Бүген инде авылның элекке исеме генә калган. Азмыни бездә шуның иш исемнәре тарих булып калган яңа авыллар, яңа шәһәрләр. Барып җитмәс борын мактый бу дип уйлама. Мактарга җыенмыйм. Беренче тәэсиремне генә язам. Беренче тәэсир алдаучан да була диләр диюен. Күрербез әле. Кичә мин врач халаты киеп беренче эш көнемне, безнең телдә әйтсәк, врачебная практикамны башладым. Бик көткән идем. Бик хыялланып көткән идем мин бу көнне. Нәкъ мин көткәнчә булып чыкты. Мин үземнең беренче пациентларым белән очраштым бүген. Юк, бу андый-мондый очрашу түгел. Бу очрашуда мин таныш булмаган кешеләрнең күзләрендә без врачларга карата өмет балкуын күрдем.
Моны күрү миндә үз эшемә ышаныч ныгытты. Алдагы зур эшләргә дәрт кабындырды. Беренче эш көнем әйбәт кенә узды. Хәтта операция да ясадым. Әйе, авыл медпунктында нинди операция инде ул дип гаҗәпләнәсеңме? Әйтәм. Панориций. Бу юлы инде син шаркылдап көләргә дә әзер. Шулай бит. Панориций операция менә ул. Кичкенә генә бер пустяк шунда. Шулаймы? Түгел икән. Эшнең зурысы кичкенәсенә килгәндә, мин үзем бу мәсьәләгә Кәрим абыйча карыйм. Син аны беләсең. Институт драма коллективының җитәкчесе иде. Бер чакны репетицияда ул безгә сәхнәне сөйгән кеше өчен рольнең зурысы кичкенәсе булмый. Отеллоны уйныйсыңмы? Әллә сүзсез генә сәхнәгә хат кертеп чыгасыңмы? Онытма, бер бөтен иҗат эшендә катнашасың дип аңлаткан иде. Ә ни өчен үз эшен сөйгән врач өчен дә шулай булмаска тиеш? Аннары бит әле шул кадәресе дә бар. Врач кешегә үлем белән көрәшү кебек гаять җаваплы бер эштә үзенең эчке кичерешләрен, расланмаган шик-шөбһәләрен яшерә белү өчен артистлык осталыгы да кирәк. Бармак башындагы шишне яру, я булмаса, күкрәк капкачын ачып, йөрәккә үтеп керү. Икесе дә бер үк җаваплылык, осталык сорый торган эш түгелмени? Шапшак эшләгәндә бармак өчен ярып та кешене кулсыз калдырып булмыймыни? Аннары бу кичкенә операциянең миңа куаныч китергән икенче ягы да бар. Әтием яшендәге кеше «Рәхмәт, кызым, шифалы куллы икәнсең» дип мактады мине. Ихтибар ит, шифалы куллы. Кайсы врач шифалы куллы булырга теләмәс икән? Тагы шунысы да үзенә күрә бер ачыш булды. Безнең медицина практикасында дәвалаудан читтә калып килгән авырулар да бар икән. Мин шундыйларның берсен очраттым. Һәм беләсеңме, менә нинди фикер туды. Безгә, врачларга, эшебездә лаборатория анализларына гына таянмыйча, тормыштагы күренешләрне өйрәнүгә дә таянып, микроблары канда булмыйча, аңда булган авыруларны дәвалауны да көндәлек бурыч итеп куярга кирәк. Монысы ярый сук читен һәм түземлек сорый торган эш. Ләкин коммунизмга күчүебез өчен бик кирәк бер эш. Аннары мин үземнең тагы шундый бер үземә ошаган ягымны да күрдем әле. Усаллык саклый белмим икән. Сиңа булган үпкәләү, хәтер калдырулар онытыла язды. Моңа да мин сөйгән эшемнең шифалы тәэсире дип карыйм. Аннары кешенең эш белән мәшгуль булуы мәгънәсез ваклыкларга урын калдырмый икән. Беренче эш көнемнең шатлыгы миндә яңа теләкләр уятты. Мин үземне яңадан яңа теләкләргә баеп барган кеше итеп сизә башладым. Беләсеңме, Шәрәф, безгә барыннан да элек үзебезне чолгап алган күп төрле ваклыклардан өстен була белергә кирәк икән. Шул чагында әйләнә-тирәдәге зур вакыйгаларны ачыграк күрәсең, тулырак аңлыйсың һәм үзеңнең тар дөньяңа сыя алмыйча зур тормышка омтыласың икән. Русларда «дальше своего носа не видит» дип әйтәләр бит әле. Әнә шундый дөньяга карашы борын очыннан аруза алмаучы кеше хәленә калудан сакланырга кирәк. Әле кичә генә бәгырне телеп азапланган үпкәләүләр бүген миңа балалык капризы булып күренә. Яшәгән көннәребезне, тормышыбызны ямьләндерүдә катнашасым килә минем. Әлбәттә, мин дворецлар проектын төзүче архитектор, я булмаса, шундый проект буенча дворецларның үзен салучы да түгел. Ләкин тормышны таш биналар белән бер рәттән күп кенә башка нәрсәләр дә бизи бит әле. Миндә бер фикер туды. Без врачлар тормышны матур кешеләр хисабына бизәү бурычын үтәүне өстебезгә алырга тиешбез. Без кеше гомерен озынайту гына түгел, ә аның физик яктан камил булып үсүе өчен дә көрәшергә тиешбез. Әгәр дә кешене физик яктан да, рухи яктан да матур һәм хезмәткә сәләтле итеп камилләштерү чараларын
көндәлек эшебездә алып барсак, шундый кешеләр үзләре яшәгән җир өстен хезмәтләре белән бизәүне һавадай кирәк бер эш итеп карамаслар идемени? Коммунизмда һич шиксез шулай булачак. Ләкин бит бу коммунизм булганның беренче көне иртәсеннән үк бурып җибәргән машина шикелле кинәт башланып китмәячәк. Аннары андый кешеләр коммунизмга күктән дә төшмәячәкләр. Димәк, сүз безнең үзебез турында бара. Узган елны миңа Максим Горькийның улына язган бер хатын укырга туры килде. Укыган хатларымда ошаткан фикерне күчереп ала торган гадәтем булгач, мин аны күчереп алдым. Менә сиңа да язам. Син киттең. Син утырткан гөлләр калдылар һәм үсәләр. Аларга караган саен Каприда улым нинди әйбәт нәрсә калдырып китте дип уйлау минем өчен бик күңелле. Менә син әгәр һәр вакытта да, һәр җирдә дә бар тик яхшы гына гөлләр, фикерләр, үзең турында данлы истәлекләр калдырсаң, синең үз тормышыңда җиңел һәм ямьле булыр иде. Ул чагында инде син үзеңнең кешеләр өчен кирәкле, файдалы икәнлегеңне сизәр идең. Һәм мондый сиземләү сине рухи бай ясар иде. Рухи байлык. Әйбәт байлык бу, шулай бит. Әгәр шулай дисең икән, хатымны шуның белән түгәрәклим. Югыйсә, озынга китте. Чак кына оныта язганмын. Беләсеңме, мин монда кемне очраттым? Хәбибне. Теге безнең белән укып та абыйсы фаҗигага очрагач кайтып киткән иде бит әле. Әнә шул Хәбибне. Иске дус бит ул безнең. Иләнгән. Хатыны белән таныштырды. Усал да көнче кебек тә күренде миңа ул хатын. Бәлки күренгән генәдер. Ләкин Хәбибнең кайбер хәрәкәтләренә караганда шулай кебегрәк. Мин моны сиңа гына язам. Башкаларга сөйлисе булма. Менә сиңа беренче эш көнем турында отчет. Алда әле бик күп эш көннәре тора. Синең эш көнең ничек башланды? Мин дә синнән шул турыда отчет көтәм. Баһау колхоз идарәсенә килеп керде. Керде дә кулындагы справкасын Җамал ягай алдына куйды. Куйды гына микән? Атып бәрде ул аны. Менә Җамал ягай, үз кулың белән йыртып ташла. Кирәге юк аның миңа. Моңарчы үз җаена юаш кына тавыш-тынсыз йөреп, берәүгә дә комачауламаган инвалид егетнең булай җилләнеп килеп керүен колхоз председателе берничек тә аңлый алмады. Шу, рәтләп сөйләш. Нәрсә булган? Буласы булган. Инде булмас. Доктор кушмый. Әле һаман да эшенең асылын төшенмәгән Җамали агайга Баһауның сүзләре табышмак булып ишетелде. Доктор кушмый? Нәрсә кушмый? Каравыл торырга. Аның ни эше бар? Җамали агай гайрәт белән әйтте моны. Кем кушкан аңа командовать итәргә? Кичә булса кичә, бүген булса бүген. Кем председатель бу колхозда? Улмы, минме? Бар, шунда бул. Тавык чебеш каравыллау эшмени ул? Тавык чебеш? Колхоз милке дип сөйлә. Юләр син. Инвалид дип үзеңә ансат эш тапшырдык. Инвалид түгел мин. Доктор шулай ди. Чебеш саклаумыни минем эш. Җамалы ягай ярсып ачуланды. Вәт сиңа, хезмәт көне алгач кайда эшләсәң дә ярамыймыни сиңа? Ярамый икән шул. Физик эш кирәк ди доктор. Нәрсә кирәкмәгәнен колхоз идарәсе әйтер инде ансын. Бар, дисциплин бозып йөрмә. Доктор белән үзем сөйләшермен. Җамал агай, чебеш карауны любой пенсионер әбидә булдыра бит аны. Колхоз председателе нәрсәдер әйтергә теләгән иде. Әйтәсе сүзен әйтеп бетергән Баһау ишекне тарс ябып чыгып та китте. Бу сөйләшүләр
Шуның өстенә тагы Баһауның әйткәнне дә көтмичә чыгып китүе колхоз председателенең мин-минлегенә ярый суык кадады. Кая алып барыр әгәр эшләр булай китсә? Нинди доктор бу? Нишләп тыгыла ул колхоз эшенә? Әгәр дә эшләр булай китеп, авторитет дигәнең түбән таба тәгәрәсә, җыеп та алмассың аннары. Шуны аңлыйм ул кыз. Аңламаса, аңлату юлларын тиз табар Җамалый агай. Әминә язган хатын конвертлаганда бүлмәгә бер яшь егет килеп керде. Аны Хәбиб алып керде. Күренеп тора, егет купшыланыбрак килгән. Өстендә кыска чабулы бобрик пальто. Пальтосының каптырмаган изүеннән ефәк күлмәгенең якасы күренә. Күпләр кебек галстук бәйли белми күрәсең. Тиене эрбет шикләвеге төсле кечерәеп калган. Әминәнең беренче игътибар иткәне шул галстук тиене булды. Доктор, менә танышыгыз, комсомол секретарыбыз була бу егет, диде Хәбиб, һәм тегенең өчен өстәп тә куйды. Мадрид Закиров. Әминә кашларын күтәреп гаҗәпләнде. Мадрид? Испаниядәгеме? Нишләп Испаниядагы булсын? Ташлытауныкы. Эшчесе дә көлеп җибәрделәр. Гаҗәп исем, беренче ишетәм. Исеме дә җисеменә туры килгән аның. Әйбәт егет ул безнең, дигән булды Хәбиб. Ләкин комсомол секретарының хәзерге хәлен аның кызара барган чыраеннан абайлап, сүзне башкага борды. Йомыш белән килгән ул сезгә. Сүзгә Мадрид үзе кушылды. Йомыш дип, мин Баһау мәсьәләсе буенча килдем, доктор. Ул бүген сездә булып киткән икән. Әйе, булып китте. Нәрсә? Әллә минем заключениемнан риза түгелме? Сезнең заключениедан колхозда бер кеше генә риза түгел. Ул да булса председателебез Җамалый агай. Ни өчен? Әллә ни өчен түгел. Ул моны аның эшенә тыгылу дип карый. Ләкин сез борчылмагыз, диде Мадрид, Әминәнең чынлап та борчыла башлавын күреп. Ул үзе булай әйбәт кеше. Җамалый агайны әйтәм. Башта шулай һәр эшне үзенчә аңлап тузына торган гадәте бар барын. Тик закка бармый. Тузына да суына. Әйтәм ич, яхшы күңелле кеше ул. Безне анысы түгел. Безне икенчесе кызыксындыра хәзер. Безне дип, менә башта минем үземне. Сез беләсезме нәрсә булганын? Әминә Мадридның һәвәсләнә барып сөйләвен күреп торса да, нәрсә әйтергә җыенганын бер ничек тә уена китерә алмады. Нәрсә булган соң? Сез бит, доктор, галәмәт эш эшләп куйдыгыз. Газетага басып чыгарырлык. Әминә түзмәде. Нәрсә булган соң? Баһау хезмәткә кайта. Әйе, мин аңа шундый киңәш бирдем. Тыңлаган киңәшегезне. Менә кайда хикмәт. Моңарчы бар авыл инвалид дип бирде бит аны. Үзе дә шуңа ышанып килде. Ничек булды соң ул? Ничек булуын үзе сөйләмәдеме ни? Сөйләмәс шул. Әминә аңламыйча торды. Нәрсәне сөйләмәс? Май басу тарихын. Мадридның бу сүзләре Әминә өчен кызыклы бер хәбәр иде. Ул бар нәрсәне онытып, Мадридның сөйләвен көтте. Гаҗәп хикмәтле тарих ул, дип ялгап китте Мадрид сүзен. Моннан 4-5 ел элек бар җирдә төзү эшләре җәелеп киткән көннәрдә авылыбызның таш ятмаларын тирә-як колхозлары ала башлагач, безнекеләр ташсыз калабыз дип аврал оештырдылар. Колхозчыларның барысына да таш кисү эшенә чыгарга дип правление карар кабул итте. Таш кисү механизмсыз кул белән эшләгәндә авыр эш ул. Каторга диярсең. Әминә елмайды. Ашыкмагыз елмаерга. Каторга сүзенең ничек килеп чыгу тарихын мин хәзер аңлатам сезгә, диде Мадрид. Дөрес, таш кисү комбайнына заказ да бирдек. Җибәрербез дип ышандырдылар да. Бит үзегез беләсез. Ышандырган эшнең вакытында эшләнмәгәне дә бар бездә. Көтәргә кушалар. Син көтәсең дә бит. Башкалар көтмәй. Ташыпмы ташыйлар. Шулай булгач, нишләп без авыз ачып торыйк?
Тоттык та авыл комсомоллары бу эшне беренче булып үзебез башлап җибәрдек. Безгә ярә калганнар да. Баһа ул чагында комсомолец иде. Эшлибез бер вакыт, таш кисәбез, чүкибез, ташыйбыз. Авыр хезмәт сөеп бетермәгән кайберәүләр мәх итә башлады. Шундыйларның кайберләре өчен каторга хезмәте булып күренә бу. Бездә Сәмигулла атлы бер абзый бар. Авыл аксыягы. Начальник булырга команда бирергә ярата. Башлап менә шул абзый билне өздерәсе юк дип тайды. 2-3 көн эшләүгә Баһауның да йөрәге кыса башлады. Гысми карчыгы ниндидер тамыр кайнатып эчергән диләр дә бит. Үз күзең белән күрмәгәч, шаһитларың булмагач, нишли аласың? Доктордан справка китердибез аптырагач. Ул чагында безнең пунктта Хәсән Шинабый эшли иде. Любой справка сорап бар, бирә дә чыгара. Хәтер саклый янәсе. Шулай итеп, Баһауны таш эшеннән бушатырга туры килде. Шуннан соң бер кадәр вакыт авылда шәләй-вәләй килеп йөрде бу. Аннары Җамалы ягай тотты да моны, ичмасам файдаң тисен. Колхоз ипиен тикмәгә ашама, инвалид эшләрлек эш дип, кышлар фермасына каравылга билгеләде. Шуннан апарага куйган камыр кебек кабара башлады егетебез. Элек ялкаулык басты моны, аннары май. Әминә бу кадәресен белми иде әле. Ул Баһауны кызганды да, аның өчен борчылды да. Нишләп чарасын күрмәдегез соң? Комсомолецыбыз иде дисең түгелме? Күрдек, күрмибезме соң? Комсомолдан чыгардык без аны. Башка чара юк идемени? Нигә булмасын? Башта без аңа шелтә бирдек. Аннары ул бөтенләй ялкауланып китте. Комсомол җыелышларына да йөрми башлады. Взносларын да вакытында түләми. Андый күшәп яткан бирәннәрнең комсомолга ни кирәге бар? Яше дә чыгып бара җитмәсә. Аянычлы. Бик аянычлы вакыйга булып күренде бу Әминәгә. Әнә нинди фаҗигали икән ул егетнең авыру тарихы. Коммунизмга колхозы урта кул хуҗалыкларының берсе. Аны алдынгылар рәтенә куеп мактап булмаган кебек, арттагылардан санап яманлап та булмый. Җыелыш конференцияләрдә исеме телгә алынмый, инде алына калса, бары тик председательнең исеме генә, анысы да тәнкыйтьләп түгел, күбесенчә берәр мәзәк мисал өчен, стенограмма теле белән әйтсәк, залда күңелле җанлану ясап алу өчен алына. Моның үзенә күрә сәбәпләре бар. Әүвәл шунысы. Колхоз тапшырылган эшне артык та ким дә итмичә үтәп килә. Үз җаена салмак кына бара да бара. Район җитәкчеләре дә күнегеп биткән үзенә. Чөнки колхоз районның урта күрсәткечләренә өстәрлек әллә ни файда китермәгән кебек, зарар да китермәгәч, шул зарар китермәүне үзе бер файда дип карыйлар. Колхоз председателе Җамалы ягай пенсия яшенә җитеп килгән хөрмәтле берәү, ихлас күңелле дә үзе, явызлык саклый белмәс, хәзер кабынып, хәзер суына торган җан иясе. Бер кимчелеге бар барын, җанлы кеше бит, тәнкыйтьне яратып бетерми. Ләкин тәнкыйть яратмауның начар сыйфат икәнен яхшы аңлый үзе. Аңлаганга күрә, яраткан булып күренергә тырыша. Тырышканда булдырасың икән. Кыскасы, коммунизмга колхозы председателе Җамалы ягай үзе турында авылында гына түгел, бөтен районда шулай бәхетле бер язмыш кушуынча таралып өлгергән уңай фикер буенча диекме инде, ярыйсы гына председательләрдән исәпләнә. Анысы да ярый аның. Бар кешегә дә почет тактасында ялтырарга дигән закон юк лабаса. Андый закон була да алмый. Кулыңдагы 5 бармагыңны гына кара син. 5-се 5 төрле. Берсе кәрлә имәндәй кыска юан, икенчесе сылу нараттай буйга киткән, өченчесе исә үсә алмыйча нечкәреп калган. Бит барысы да үз урынында һәм бөтен бер кул булып бер эшне башкара. Барысы да кирәк. Адәм баласы да шулай. Берсенең түшендә алтын йолдыз балкый, икенчесенең орден. Шулар арасында медальлесе дә күп аның. Медальсезе тагы да күбрәк. Эшләгенә. Яман атың гына чыкмасын.
Бу Җамалы агай фикере. Шул фикеренә ярып, ул үз колхозының бүгенге тормышына табигый хәл дип карый. Җамалы агай колхоз председательлегенә сайланганга кадәр Райпотребсоюз идарәсе башында эшләде. Бу җаваплы эшкә балалар йорты директорлыгыннан күчерелгән Җамалы агай миллион сумнар белән әйләнеш ясап, тиененә дә хыянәт итмәде. Ягъни бал тотып бармагын яламады. Ләкин сәүдә эшендәге җитәкче кешегә булар гына җитми икән. Намус белән бергә каты кул һәм үткен күз дә кирәк икән. Җамалы агайда бу соңгылары җитенкерәмәде. Үзе турылыклы булса да, системасына күп кенә кәкре куллылар оялады. Инде кәкре куллыларның махинациялары бер-бер артлы ачыла башлагач, ягъни чара күрү вакыты җиткәч, Җамалы агайны сәүдә эшенә йомшак дип урыныннан алдылар да коммунизмга колхозына тәкъдим иттеләр. Авылдашларының намусы сафлыгына ышанган ташлы таулылар бер тавыштан сайлап та куйдылар үзен. Әйдә, эшлә, күтәр үзеңне дә, колхозның да авторитетын, диделәр. Җамалы агай үзе дә авторитетны нык сакларга булды. Һәм моны ул үзенчә аңлады. Яңа докторның баһауны башка эшкә күчәргә өйрәтеп җибәрүен Җамалы агай колхоз эшенә тыгылу, председатель авторитетына кизәнү дип карады. Карап кына да калмады. Андый тайгак юлга басмаска киңәш бирү өчен кич идарәгә чакыртты үзен. Әминә Гайникамал апа әзерләгән ашны мактый-мактый ашап туйгач та, председатель чакыруы буенча колхоз идарәсенә китте. Юлда аңа тагы кичәге кызчык Тәнзилә очрады. Бу юлы алар иске танышларда елмаешып күрештеләр. Тик Әминәгә кызчыкның елмаюы бер кадәр ясалма күренде. Менә тагы очраштык. Кая барасың? Кибеткә. Нишләп булай кич? Әти йомышы. Әтиең ни атлысың синең? Почтальон Сәмигулла. Хат ташучымыни? Элек почтальон иде. Хәзер заведующий булып эшли. Район почта бүлеге мөдире Сәмигулла моннан 3-4 ел элек Җамалы агайны Ташлытау колхозына председатель итеп сайламас борын, үзе шул урынга чамалап йөргән кеше иде. Эшләр ул чамалаганча килеп чыкмагач, рядовой колхозчы булып авыр эштә бил бүгәсе, үз теле белән әйтсәк, Җамалыйга баш иясе килмәде. Гыйсми карчыгы дарулары ярдәмендә йөрәк сикертеп, тын кысылдырып, физик хезмәткә ярамаучы булып, бер кадәр вакыт колхоз икмәген ашап йөрсә дә, бара торгач, нәфес дигәне моны гына ассынды күрәсең. Район элемтә бүлегенә хат ташучы булып керде. Җиңел хезмәт сөюче бу кеше почтальон булып та әллә ни уңдырмады. Әле тегесенең хатын, әле монысының газета-журналын югалтты. Югалтмаса, соңлатып тапшырды. Нәтиҗәдә жалу өстенә жалу яуды. Һәм көннәрдән бер көнне аңа приказ теле белән почтальон сумкасын икенче кешегә тапшырырга куштылар. Сәмигулла моны мәсхәрә дип санап, рай башкарма председателенә дәфтәр тутырып, гариза язды. Гаризасында жалу ияләренең күбесен шәхси дошманлыкта гаепләде. Һәм әгәр дә чара күрелмәсә, Совминга кадәр барып җитәчәген әйтеп кисәтте. Ләкин эш Совминга барып җитмәде. 1-2 ай эшсез йөргәч тә, җәза буларак шул җиткәндер инде дигән фикердән чыгыпмыдыр, әллә югыйсә узган гөнаһларын онытыпмы, район элемтә бүлегенә мөдир итеп куйдылар үзен. Әминә әти йомышының ни булуын бер күргән иде инде. Балалар йомышы булмаган эш артыннан йөрүче бу кызчык турындамы? Әллә инде шундый йомышларны балаларына кушучы оятсыз аталар турындамы? Белмим, нәрсә турындадыр. Әминә бераз вакыт уйланып барды. Аннары бердән, башка йомышы юкмы ни әтиеңнең дип, ачуланганда итеп сорады. Тәнзилә нинди җавап бирергә дә белмичә иштән көйде. Елар дәрәҗәгә җитеп хурланды. Тик ул доктор апасыннан уялганга күрә, шулай иштән көеп дәшмичә барды. Дөрес,
Ул мондый әти йомышы артыннан йөрүне ошатып бетермәсә дә, юлында доктор апасыдай олы кеше очрап тормагач, моңарчы әллә ни кыйынсынмый иде. Ә хәзер кичә булса кичә, бүген булса бүген, иртәгә дә очраса нишләрсең? Алар кибет ишеге төбенә килеп җиттеләр. Әминә кызыйга әтиеңә әйт, ярамаган йомышка йөртмәсен димәкче булган иде, ләкин болай баланы атага каршы куюны ошатып җиткермичә, уеннан кире кайтты. Тәнзилә кибеткә кермәде. Доктор апасы чатка җитеп күздән югалуга, ачу катыш гайрәт белән борылды да кайтып китте. Хәзер инде кыз баланың ачуы гына түгел, күз яше дә тулышып мөлдерәгән иде. Шулай балаларча авызын турсайтып, хурлануыннан еларга җитеп кайтып керде ул. Керде дә учындагы акчасын әтисе алдына куйды. Сәмигулла моны үзенчә аңлады. Ябыкмы ни? Кермәдем. Моннан ары андый йомыш кушма. Кара нишләгән бу бала? Кем өйрәтеп кайтарган моны? Доктор апа, диде кызчык. Шулай әйтсә, әтисе куркыр дип уйлады. Эй, җаным, бигрәк уңган доктор икән. Әйткәннәр иде шул, бик әйбәт иткән, диде казан тирәсендә аш-су белән әвәрә булган әниләре. Аннары ул мондый җай чыгудан файдаланып калырга ашыгып, иренә бер җикерде. Балаларын аракыга йөрткән синең ише дуракларына әйтер идем бер. Сәмигулла аңа әйтеп бетерергә бирмәде. Үз балама үзем хуҗа түгелме әллә мин? Вот тебе раз! Кычкырма, Санты, дип, тагы бер җикерде әниләре. Әминә килеп кергәндә, идарә гадәттәгечә халык белән тулы иде. Хәтта бу юлы Әминәгә бүлмәдәге тәмәке төтене башка көннәрдәгедән куерак күренде. Мондый күренешкә күнекмәгәнгә тын алу читен иде. Әшкелтем сасы тәмәке төтене тамагы төбенә сырышты. Күзенә керде. Хисапчы кызларның берсенә тәрәзәне ачарга кушкач, ул колхоз председателе янына килде. Җамалы агайга бу ошамады. Алдына килеп баскан докторны башта игътибарсыз калдырды һәм шулай итеп үзенең кемлеген таныткач, эштәгеләргә бер кычкырды. Таваш! Идарә эшче бердән тынды. Шуны гына көткән Әминә сүз башлады. Ничек эшли аласыз сез, Җамалы абзый, мондый сөрем эшендә? Колхоз шул монда, доктор, колхоз, диде Җамалы агай, гади хакыйкатьне аңлаткандай итеп. Тыңлап утыручылардан берничәү мондый аңлатуны хуплаган сыман гыгылдап көлештеләр. Әминә көлүчеләргә таба борылды. Председатель кабинетын тәмәке тарту бүлмәсенә әйләндергәч, көләрсез дә шул. Кабинетмы ни бу? Курилка ясагансыз иш. Көлүчеләр шып тындылар. Бу сүзләрдәге хаклык бәхәссез иде. Шуңа ахрысы, вакыйганың агышы яңа йырганак тапкан инеш кебек бердән үзгәрде. Үзгәрмичә. Дөресен әйтә түгелме соң бу кыз? Колхоз председателен яклап сөйли түгелме соң ул? Тешләрен ыржайтып көлеп утыручыларга акаеп каравын Җамалы агай үзе дә белми калды. Председательнең мондый карашы нәрсәне аңлатуын бик тиз төшенгән колхозчылар тәмәкеләрен табан асларында изеп сүндерделәр. Ә ишеккә якынрак торганнары берәм-берәм шылдылар. Моны күзәтеп торган Әминә үз шатлыгын үзе генә белә иде. Бик уңай минут иде бу. Һәм ул икенче адымны ясады. Җамалы агай, ул сезнең Сәмигулла ниндирәк кеше? Район элемтә бүлегедә кызыксындыра башладымы ни? Сорауга каршы сорау булып яңгыраган бу җавапта Әминә эчке көлүне ишетте. Элемтә бүлеге турында түгел, мөдире турында сорамакчы идем мин. Кара әле, кызым, сез безгә врач булып килдегезме? Әллә безнең эшләргә тыгылыргамы? Элемтә идарәсендә, колхоз эшендә ни калган сезгә? Дурфа ишетелде олы абзыйның мондый сүзләре. Шәншеп,
әрнетеп алды бу сүзләр Әминәне. Мәктәп яшендәге кыз баланы аракыга йөртү колхоз эше булыр дип бердә уйламаган идем шул мин, Җамалый агай. Әнә кая төбәп бәрә икән бу доктор. Җамалый агайга уңайсыз булып китте. Сәмигулланың ичкегә сабышуын белә ул. Белә дә бит. Ни эшлисең? Рас шулай икән, белмәмешкә салышып йөрүең яхшы. Элек-электән ата-бабадан шулай килә бит инде. Үзенә күрә бер гадәт. Җамалый агай да шул гадәткә буйсынып йөри бирде. Ничә әйтсәң дә, авылдаш кеше, район работнигы. Андый кешеләр белән тимә миңа, тимим сиңа политикасын алып бару дөресрәк. Мин инде үземчә колхозыбызга да файдам тисен дип эшләвем, диде Әминә. Тыгылу сүзе әле дә булса колагы төбендә зыңлый иде аның. Нәрсә ди? Ялгыш ишетәм әллә югыйсә, Җамалый агай? Колхозыбыз ди түгелме соң? Көл дә, яла да билләһи. Сезгә, доктор, колхоз председателе генә буласы. Җамалый агай тамак төбе белән гыгылдап көлде. Әминә председательнең шаярып әйтүен сизмәмешкә салынды. Менә, элек сезнең ише тәҗрибәле кеше кул астында эшләп өйрәним әле. Колхоз председателе булмасам да, колхоз врачы була алырмын бәлки. Кара, нинди акыллы җавап бирде бу кыз. Шатты, бик шатты Җамалый агай Әминәнең бу сүзләрен. Нигә була алмассыз икән? Буласыз. Әйбәтләп эшли генә башлагыз. Башладым инде, диде Әминә. Хәзер инде сезнең ярдәм кирәк булачак, Җамалый абзый. Кулдан килгәнне булышырбыз инде анысы. Бары сезнең кулдан гына килә ул, диде Әминә. Баһауны физик эшкә күчерәсе иде. Моның колхозга да, үзенә дә файдасы тияр. Ишекне киң ачып кергән Мадрид Әминәнең соңгы сүзләрен ишетеп эләктереп алды. Тимичә, аңарда бит ат демим инде. Ат көченә тиңләү заманы бетте хәзер. Бер трактор көче бар. Бар, дип килеште Җамалый агай. Аңарда әле аның гайрәт дигәне дә җитәрлек икән. Исем китте үземнең дә. Килеп керде егетең бер вакыт. Җамалый агай баһауның ничек килеп керүен, моңарчы калкан урынына йөрткән справкасын ничек аның борын төбенә шап итеп чыгарып куюын баһауның үзеннән дә җиллерәк сөйләп бирде. Баһауны акылга утырту кирәк анысы. Үзем дә шуны әйтим дип чакыртуым, диде Җамалый агай. Һәм үз ялганыннан шикләнгән төсле Мадридка карады. Бездә аның ише тир түкмичә икмәк ашарга теләүчеләр бар, диде ул сүзен дәвам итеп. Мадрид, син шундыйларның исемлеген докторга төзеп бирче. Доктор нишләсен андый исемлек белән? Милиционер түгел лә ул, диде Мадрид. Милиционер булмаса, колхозыбыз докторы ич. Белеп торсын, әнә, очраткан ич егетләрнең берсен. Качып барганда. Мадрид тынып калды. Бу аның авырткан җире иде. Рифгать аның комсомолецларыннан берсе бит. Бәйләп куя алмыйбыз инде кешене. Не имеем права, дип кутылмакчы булды ул. Җамалый агай тагын эләктереп алды. Эшсез күшәп ятучы туниятләргә рәхмәт тә әйтә алмыйбыз инде алайса. Янәсе әйдәгез, дуслар, шулай рәхәт кенә күши бирегез. Коммунизмда моннан да рәхәт булыр. Җәннәт! Шулаймы? Түгел. Түгел шул. Коммунизмны кем төзер? Без. Алар күшәп ятарлармы? Нишләргә кушасың? Юк итәргәме? Җамалый агай аптырап калды. Әйе, юк итәргә, диде Әминә. Күшәп ятучыларны түгел әлбәттә. Аларны яшәткән сәбәпләрне. Без медиклар теле белән әйтсәк, микробларны. Аңнарындагы микробларны. Репродуктордан колхоз радиоузелындагы Мәрьямнең тавышы ишетелде. Җамалый агай,
доктор белән Мадрид сезнең янда диләр. Әйтегез әле, клубка килсеннәр. Яшьләр көтә үзләрен. Клубның ачылуы турында радиоузел хәбәре яшьләрне бу кич шунда тартты. Алар аеруча бер кызыксыну белән күбесе Казаннан килгән яңа докторны күрергә, аның белән танышырга бардылар. Хәтта кичләрен идарәдә ләштит сатып утырырга гадәтләнгәннәр дә нинди кызык бар икән дип клубка ашыкты. Җамалы ягай гына чыгып китә алмады. Бүген исә ул үзләре монда булып та, күзләре клубка караган хисапчы кызларны эштән бушатып җибәрде дә, ялгызы гына калды. Әнә шул ялгызы калган сәгатьләрендә идарә ишеген кайырып ачып Сәмигулла килеп керде. Кирүче кызмача иде. Нихәл, гадок? Җамалы ягай ошатмады моны. Кашлары җимерелде аның. Гадок имеш. Каян килгән яшьтәш? Үзеннән 4-5 яшькә кече булган бу гадокка акаеп карады ул. Аннары әйтте: Безнең хәл ул. Син менә үз хәлеңне сөйләр идең, диде төрттереп. Салган баш кинаяны аңламады. Булганын әйтим дип килдем инде алайса. Ул сезнең яңа докторыгыз ниндирәк нәмәстә соң? Нишләгән? Кирәкмәгән эшләр эшләгән. Лишит итәргә килгәнме? Әллә мушит итәргәме? Күз яшы белән елап кайтып керде бүген Тәнзилә. Ни өчен елаган соң? Доктор апа кушты ди. Аңлашылмый синең штаты, Сәмигулла. Аңлашылмый. Сукалыйсың сукалавын. Ә буразнаң туры түгел. Ни дип еларга кушасың аңа, доктор апасы? Бәлки, еларлыгы булгандыр. Аңламыйм, дигән булды туры җаваптан качу юлын эзләгән Сәмигулла. Салган башка аңламассың да шул. Аңлатыйм инде алайса, гадок. Синең мәктәп яшендәге Тәнзиләң түгел. Шал төшкән башым белән мин гәрленеп утырам менә. Син, Сәмигулла, ул кызчыгыңны аракыга йөртүеңне бетер. Не по-советски бу, агайны. Кала җирендә мондый эшләр өчен ата-аналарны җавапка тарталар. Сәмигулла шак катты. Күзләре зур булып ачылды аның. Айныгандай булды ул. Нәрсә сөйлисең син? Белеп сөйлисеңме? Мине җавапка тартырга? Ярамаган сүз сөйлисең син, Җамалый. Ярамаган. Мәктәп яшендәге кызыңны аракап кайттырып эчеп утыру, салган башка колхоз председателе кабинетына килеп керү яраган эшмени? Бик нык чәнеште бу туры сүз Сәмигулланы. Җан ачулары чыгып йөзенә кан йөгерде аның. Ай, галәмәттә грамотныйланып киткәнсең син, Җамалы иптәш, диде ул мыскыллагандагыча иреннәрен кыйшайтып, һәм урыныннан торып ишеккә таба атлады. Булай булгач, ничек синең белән сөйләшеп тору? Шулаймы? Бусагада баскан хәлендә Сәмигулла җавап көтте. Айныгач килерсең. Шунда сөйләшербез, диде Җамалы ягай. Синең белән сөйләшкәнне дә әйтер идем инде. Сәмигулла аягы белән ишекне бәреп ачып чыгып китте. Яңа доктор килгән көннән бирле Зәмзәмия Хәбибнең күзен ачтырмады. Ул моны ирен көнләүдән түгел, ә бөтенләй башка нәрсәдән. Ире өчендә, үзе өчендә гарләнүдән эшләде. Әйбәт кенә яшәп ятканда тотсыннар да имеш, башка кеше җибәрсеннәр. Аның Хәбибе кемнән ким? Дару танымыймы? Шул чирләнкә кыз хәтле дә булдыра алмыймы? Кем кулы белән эшләнде икән бу эш? Кайсы дошман күпсенде икән аның Хәбибенең пункт мөдире булуын? Шул уйлары тынгылык бирмәде Зәмзәмиягә.
Ул бу эшләрнең Хәбибнең үз теләге белән эшләнүен белмәү түгел, уена да китерми иде. Тик аны Хәбибнең борчылмавы, янып көймәве, киресенчә бик тыныч күренүе гаҗәпләндерде. Хәзер кем булып калырсың инде? Башыңа яулык бәйләп, сестра булыпмы? Сестрадан башка брат дигәне дә бар бит әле аның. Белемсез врач булганчы, белемле брат булу үзең өчен дә, башкалар өчен дә файдалырак. Башкаларны кайгыртып башың катты инде. Ничә әйттем, үзең завидующий чагында мине дә шунда берәр эшкә кертер идең дидем. 2 зарплат ишеңне тишкән булыр идемени? Семьячылыкта гаепләтер идең шул. Эй, Ходаем, семьясын кайгырткан кешене гаепли башласалар, сине мин, әгәр райком булсам, семьяңны кайгыртмавың өчен гаепләр идем. Аш алдымы, чәй артымы, гел шундый сүзләр, шундый төрткәләшүләр. Хәбиб барысына да риза. Тик сөйләшүләр шуннан ары узагына күрмәсен. Бүген кичке аш алдыннан да Зәмзәмия бер үк балык башын чәйнәде. Үзенең тагы белмәгән эше, тыгылмаган төше юк диләр. Баһауның инвалидлык справкаларын йыртып аткан ди. Җамалы абыйга мин сине председательлектән кудырам ди икән. Колхозда 6 яшьтән алып 60 яшькә кадәр барысы да эшләргә тиеш. Эшләмәгәннәргә ипи дә, дару да бирдертмим дип әйтә икән. Хатынының хылкын белгән Хәбиб моңарчы дәшми тыңлап утырса да, әмма икән-никәннәр бик ямсыз яңгырый башлагач, түзмәде. Сине дә әйтер идем инде, Зәмзәмия. Юк бар гайбәтләргә шанып йөрисең шунда. Гайбәт? Зәмзәмия мондый сүзне күтәрә алмавын аңлатып тузынмакчы булганда гына Сәмигулла килеп керде. Сәмигулла Хәбибкә баҗа тиешле кеше иде. Әйдә җизни, нишләп ялгызың? Апа кая калды дип каршылады аны Зәмзәмия. Кунак булып килмәдем, диде теге. Һәм түргә дә узмыйча, мич янындагы урындыкка утырды. Менә, баҗайны жәлләп кирдем әле. Баҗасының сүзләреннән Хәбиб бер нәрсә аңлый алмаса да, әмма Зәмзәмия җизнәсенең тел төбе кая барачагын тиз сизде. Бу кеше дә шулай Зәмзәмия кебек борчылып килгән күрәсең. Нишәп булыр әгәр шулай булса? Баҗай, пункттан очкансың дип ишеттем. Шул дөресме? Кемнән ишеттең? Ишетәсең икән аны. Дөрес хәбәр тиз таралучан ул. Ялганы да көттереп тормый аның. Көтмәгәндә килә дә керә. Сәмигулла Хәбибнең кинаясын тиз аңлады. Тик ул ялганы ачылуыннан шүрләп, аңламаганга салышты. Ниндирәк нәрсә үзе? Яңа килүчене әйтәм. Нәрсә түгел. Доктор, диде Хәбиб. Институт тәмамлаган. Безнең пунктка эшкә җибәргәннәр. Эшкә җибәргәч, эшен күрсен. Кеше семьясына такшынып йөрмәсен. Гаҗәпләнүдән Зәмзәмиянең күзләре зур ачылды. Алла, Ходаем! Син әйт аңа, баҗай. Безнең халык андый эшне өнәп битерми дигән. Нинди эшне? Тәнзиләне кибеткә җибәргән идем. Ялатып кайтарган. Монда килеп, үз законнарын урнаштырып йөрмәсен. Докторлар алар шулай инде. Барысын күрә, барысы өчен борчыла. Баҗай, бала булма. Дилбегә өчен сразу тоттырма кулына. Ике тәртә арасына киреп җигелүеңне белми дә калырсың. Ни өчен каланы ташлап килгән дип беләсең син аны? Урын өчен булмаса. Синең кайтышың ярамаган. Эшлидер идең бит әле. Кара аны, баҗай. Туган күреп әйтүем булсын. Сиңа дәвире булмаганга җибәргәннәр аны. Юкны сөйлисең, баҗай. Берәү дә, бер кемне дә алай син уйлаганча җибәрмәгән. Хәбибнең ачуы килде. Күрә торып бер нинди гынаһы булмаган кеше турында шундый уйдырмалар. Пунктка яңа мөдирне мин үзем чакырттым, әгәр беләсегез килсә, диде ул уйдырмаларга чик куярга теләп. Сәмигулла шак катты.
Үзең шақырттың? Әйе, үзем шақырттым. Ни дип булсын? Эшли алмагач. От чудак, Сәмиғулла чырай сытып елмайды. Кем әйтә эшли алмыйсың дип? Үзем әйтәм. Әллә шулай дип заявлениедә язып бирдеңме? Бирдем. Эшли алмыйм дип яздыңмы? Эшли алмыйм дип яздым. Эй, бажай! Чудакның да чудагы икәнсең син, Әкәмәт. Баядан бирле сүзгә кушыла алмыйча торган Зәмзәмия зәһәрләнде. Хәзер генә белдеңме син аны? Сәмиғулла Зәмзәмияне ишетмәде дә. Соң инде чудак булмасаң, безнең белән киңәшеп карар идең. Нәрсәсен киңәшергә? Врач пунктының мөдире врач булырга тиеш. Тиеш эшләр күп ул безнең заманда. Сәмиғулла чын-чыннан кызып китте. Менә минем урында да элемтә техникумын бетергән кеше булырга тиеш. Тиеш сүзенә Сәмиғулла аеруча басым ясады. Да, кызык булып чыкты әле бу. Үз кулың белән үзең турында эшли алмыйм дип язып биргәнсең икән, Башкаларга сөйлисе булмас ин бу эшеңне, бажай. Ышкынган дип көләрләр үзеңнән, Әкәмәт. Көлсеннәр. Еламасыннар гына. Елауын еламаслар. Сәмиғулла тагы нәрсәдер әйтмәкче иде, ләкин Хәбибне ашардай булып карап торган Зәмзәмия җизнәсенең сүзен авызыннан тартып алды. Үзең еламасаң. Әйе, үзең еламасаң, дип җипләде җизнәсе балдызының сүзләрен.